разбит. Кровью, слезами исписаны строки, пропитаны кровью с ладони листки. Истории суть, нетленны уроки, муки, терзаний, дней грозных тюрьмы. Казненные там не сломлены верой, верой в победу, в алых зорь тишину. За стенках гестапо стоны и боли, но крепкие духом и дружбой сильны. Страдания, любовь к родным истокам в Моабитской тетради отражены. Приветы в нем и память нашим потомкам в клочках, что товарищами спасены. Исәнмесез, кадерле дуслар, тугандар дип әйтәм инде. Без бүген Муса Җәлилдән хәтер кисәһе дип әйтәм инде. Аның Моабитский дәфтәре табылганга быел 65 ел тула. Һәм шул Моабитский дәфтәреннән һуң безнең Муса Җәлилгә Герой Советского Союза исеме бирелгән. Һәм ысынлап та китапхана исеменнән, һәм безнең клуб Чишмә, һәм бөтен безнең калала яшәгән халкыбыз исеменнән biz Musa Җәлил алдында баш иябез. Ул безнең ошондый матур, газиз киләсәгебез өчен үзенең башын алган. Фашист концлагерында үзенең рухы менән халыктың азатлыгы өчен көрәшкән. Һәм без бүген ысынлап та бuna килгәнегез өчен зур рәхмәт. Без уның истәлеге өчен йыелдык. Хәзер без үзе бирәм Гүзәлгә, Гүзәл әйдә, ул әдрәк аның турында һөйләп китә. Һәм шулай ук Ада Рабига апай татар телендә. Давай, Гүзәл. Земля, отдохнуть бы от плена, на вольном побыть в сквозняке, но стынут над стонами стены, тяжелая дверь на замке. О небо, с душою крылатой, я столько б отдал бы за взмах, но тело на дне каземата и пленные руки в цепях, как плещут дождями свобода, счастливые лица цветов, но гаснет под каменным сводом дыхание слабеющих слов. Я знаю, в объятиях света так сладостен миг бытия, но я умираю, и это последняя песня моя. Родился Муса Залилов в 1906 году, в феврале месяце 2 числа в Оренбургской губернии, в небольшой татарской деревне Мустафино. Отца будущего знаменитого поэта звали Мустафой Залиловым, мать Рахимой Сайфулиной. Оба они были крестьянами. После призыва в армию в июне 1941 года Джалиль учился в Мензеленске на двухмесячных курсах политработников и ушел на фронт. Вскоре он стал на Волховском фронте сотрудником фронтовой газеты «Отвага». На Волховском фронте в 1942 году обстановка стала усложняться. Вторая ударная армия была отрезана от остальных советских войск. Старший политрук Муса Мустафович Залилов 26 июня 1942 года с группой офицеров и солдат, пробиваясь из немецкого окружения, попал в засаду. В завязавшемся неравном бою Муса получил ранение в грудь и попал в плен в бессознательном состоянии. Начались его скитания по фашистским тюрьмам. В Советском Союзе его считали пропавшим без вести. Джалиль в 1946 году Нигмат Чевигулов, бывший военнопленный, принес в Союз писателей Татарской СССР блокнот стихов Джалиля. Еще через год из консульства СССР в Брюсселе была получена вторая тетрадь. Ее вынес из Моабитской тюрьмы Андре Тиммерманс, бельгийский участник сопротивления. Он с Джалилем сидел в одной камере. Муса сказал ему в последнюю встречу, что группу товарищей татар и его самого скоро казнят, и попросили передать тетрадь на родину. Только благодаря напряженным многолетним усилиям следопытов его истинная судьба и трагическая гибель были установлены. Через 12 лет после его гибели, 2 февраля 1956 года, Мусе Джалилю было присвоено звание и орден Героя Советского Союза посмертно за исключительное мужество и стойкость, которую он проявил в ходе борьбы с немецко-фашистскими захватчиками.
Было также присуждено поэту за цикл стихотворений, написанных в фашистской тюрьме «Моабитская тетрадь», звание лауреата Ленинской премии посмертно. Сугышта нибары 2 генә ел булып өлгәт, 1 генә ел сугышкандай әйтеп узды инде. Туп ярылып, ул үзен үзе тота алмаслык, шунда яраланган хәлдә генә төрмәнгә эләгеп, 791 көн һәм төн бик каты кыйналып, бик каты җәзаланып яшәгән, шулай булса да авырлыкларына карамыйча бик күп шигырьләр язган. Аның күбесе эләкмәгәндә, аның беренче дәфтәрендә 63, икенчесендә 50, аларны нинди генә бер кисәк ягыз тапса, шуларга әзрәк кенә иттереп язып, кайсын тәрәзәдән ыргыткан, кайсын чыккан кешегә биреп җибәргән, кайсын шулай иттереп үзенең иҗады белән булышкан актыгы сулышына хәтле. Анда ул татар егетләре күп булганнар, алар 11 кеше. 11 кеше булган, һәммәсе ничек дип әйтсәк менә хәзер мин сезгә әйтеп тә күрсәтәм, кемнәр белән утырган ул. Араларында бер үзбәк дип бирелә инде ул. Булган хыянәтче кеше. Бөтен ни кыйланганнарын төрмәндә камерада шуны гел немецларга тапшырып барган. Менә бер генә минут тынлык Сөлейман. Шушы егетләр 11 кеше аларны бер көнне иртәнге сәгать 10-нан башлап җәзалап үтерәләр. Гайнан Кормаш, Фуат Сайфилманов, Абдулла Лиш, Фуат Булатов, Муса Жалил 5-нче булган, Гариф Шабаев, Ахмат Симаев, Абдулла Батталов, Зиннәт Хасанов, Ахат Атнашев и Салим Бухаров. Рәбига апай, әйдә без шунда аларга 1 минут тынлык менә кыскалык. Шулай дип әйттем бит инде, 1 минут тынлык дип әйттем. Шунда ул. Әлбәттә, ул шуның хәтле авырлыкларда, шуның хәтле җәзаланып, язуын, иҗадын дәвам иткән. Аннарысын ничек дип әйтим тагы, инде әйтеп үттеләр, медальләрне барсы да булды алары. Менә үзенең шулай үтерелә торган иптәшләрен язган да, аның арасына теге хыянәтчел кешене дә язган. Аның фамилиясы бик авыр фамилия, аның ничек дип язгансың әле? Яны укып тормагыз. Вот. Это он не Шулай иттереп, аннары бер андагы майор әйткән, татары пошли умирать с улыбкой дигән. Менә безнең шундый халык инде безнең. Горур халык. Үзләрен шуны хәтле кимчетмисе, алар менә без үләбез инде дип булай булмаганнар. Елмаеп, татары умирают, улыбаясь дигәннәр алар. Хәзер мин сезгә рус телендә «Не верь» дигән шигырен сезгә тапшырасым килә, чөнки ул аны язган. Шунда инде төрмәндә чагында язган, хатынына язган ул аны. «Коль обо мне тебе весть принесут, скажут, устал он, отстал он, упал. Не верь, дорогая, слово такое не скажут, друзья, если верят в меня. Кровью со знамени клятва зовет, силу дает, движет вперед. Так вправе ли я устать и отстать, вправе ли я упасть и не встать? Коль обо мне тебя весть принесут, скажут, изменник он, родину предал. Не верь, дорогая, слово такое не скажут, друзья, если верят в меня. Я взял автомат, пошел воевать за тебя и за родину мать. Тебе изменить и отчизне своей, да что же останется в жизни моей? Коль тебе весть обо мне принесут, скажут, погиб он, умер Муса, уже мертвый, не верь, дорогая. Слово такое не скажут, друзья, если любят тебя. Холодное тело засыплет земля,
Песнь огневую засыпать нельзя. Умри, побеждая. И кто тебя мертвым посмеет назвать, если ты был борцом? Это он написал 20 ноября 43 года. Шигырыгыз һезнең бар. Biz Чиләбе өлкәсе Конгресс татарыннан зур рәхмәтебезне белдерәбез. Татар һәм башкорт китапханасына шушы датаны мәңгеләштерү өстендә эшләгән өчен зур рәхмәт. Һәм Чишмә клубын. Һәм Шишмә клубына. Муса Җәлилнең иҗатында иң күренекле нәрсә булып тора, ул авыр сугыш елларында да мәхәббәткә, сөюгә хисне югалтмау, аның турында язу ул бик мөһимдер дип уйлыйм һәм бер шигырен сөйләп китәсем килә инде. Кызык кына булды бу очрашу. Син ерактан, мин дә ерактан. Күктәнге якын танышлар күп кызышты икәү йөрәктән. Исемемне дә бәлки белмисеңдер. Үзең шулай сөеп карыйсың. Йөрәгемнең язгы гөлләр кебек саф булуын сиздем ахрысы. Безнең гомер тулы һәр бушлыкка, эш пошынгыч кайнар бушлыкка. Нәрсә җитә менә шундый матур, шундый изге кайнар бушлыкка. Нәрсә җитә синең күзләреңнең ялкыныннан шулай кабынып яшәү, җирдә гомер ахрынаша. Назлы карашыңны сагынып. Зур итеп рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Үзеңә рәхмәт. Библиотека эшкәрләре алып килдер миңа дәфтәр. Чыннан да алып язылган моби дәфтәр дип язылган карасам, аның менә язылган кәгазь кисәкләре, даже язган фашистларның календарының корочкасына язган менә үзенең шигырьләрен. Шуларның урысча әйткәндә под впечатление шигырь үземнең йөрәктән чыккан кебек шигырь чыкты. Әгәр рөхсәт итсәгез, укыйм. Аның исеме Мавод Мабит дәфтәрләр анда. Күңелем йомшак, күз яшьләрем язган дәфтәр битләреңә тоелды. Синең яткан төрмә сәкесендә үзем ятам кебек тоелды. Көзге яфраклардай дәфтәр битләрең сары алтын төсен алганнар. Бар яфраклар чириләр, таралалар, ә булар мәңгелеккә калганнар. Муса абый, йөрәккәең ашкынса да туган илгә, чит җирләрдә ятып калгансың. Сары яфраклардан түгел, саф алтыннан син үзеңә һәйкәл салгансың. Булдымы? Булды. Әдәтәвендә син. Родник. Как по долине льющийся родник, в дороге пел я песни то и дело, и все казалось сердцу, что одних земля вокруг цвела и молодела. Не иссушила в зной меня жара, не застудили в южные погоды, и в песнях чистый голос серебра летел к друзьям, осиливая годы. Как путник ловит влажную струю, губами пересохшими от жажды, так песню задушевную мою друзья ловили сердцем не однажды. Родник и ночью отражает свет, так я светил вам, жил я с вами рядом и пел друзьям о радости побед, пел о любви, что обжигает взглядом. Как соловей на берег родника приходит, чтобы испить воды приветной, так ты ко мне, красивая и легка, мой соловей, приходишь в час рассветный. Не скрою я, что ты в моей судьбе всегда большое место занимала, и самые нежнейшие тебе дарил я песни и дарил немало. Когда пройдет, как песня, жизнь моя, когда я замолкну, близких покидая, не думайте, что умер я, друзья. В сердцах миллионов буду жить всегда я. Родник в земле похоронить нельзя.
частицей станет он морской стихии. Я буду улыбаться вам, друзья, и петь вам буду, люди дорогие. Мусат Джалиль, 1937 год. Teşekkürler. Bir olur musun?